Раз, два, три, раз, два, три. Один, раз, два, пятый, шестой, седьмой, восьмой, девятый, десятый. Как там, Рамиль? Есть звук? Пятый, шестой, седьмой.
Hayırlı erте, hürmetli kollegalar. Internet redakциясы әзірлеген 12 бірінші татар сатирик story сериалынан башланган матбугат конференциясын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Рамис Латыпов, Татар-информның татар редакциясы баш редакторы, Рифат Каюмов, Татар-информның татар редакциясы журналисты, Рөстәм Гайзуллин, Татарстанның атказанган артисты һәм блогер Рәфис Атакас. Рәми, син беренче сорау сиңа. Гомумән, әлеге сериалның идеясы кайдан барлыкка килде һәм ни өчен нәкъ менә story сериал форматында? Рәхмәт. Бу Instagram өчен нәрсәдер минем төкә төшерәсе килгән иде инде, идеясы суында йөргәндә килде. Шыраклы рәвештә нәрсәдер эшлисе килеп йөри иде, ниндидер нәрсәдер төшерәсе килә иде. Һәм менә ничектер теге моңа кадәр булмаганрак, татарда булмаганрак әйбер төшерәсе килде. Без story сериал миңа үземә менә Ева дигән бер story сериал бар иде, аны карагач ул миңа ошады. Менә аның теге форматы дип әйтүем инде. Безнең story сериалны шулай ук монда төшерде бит инде Айсулу Хафизова, Батыр Маңкырт дигән андый story сериал тәҗрибәсе бар иде. Менә теге минем төшерәсе килде, нәкъ менә юмористик түгел, юмористик булса бәлки теге күбрәк укучыны да җәлеп итер иде. Мин ни өчендер бездә менә сатира жанры минем үземә ошый, якын дип әйтүем инде, ул жанр теге күпмедер дәрәҗәдә онытылып та бара дисәң дә була. Минем эшлисе килде сатира җәмгыятьтәге дип әйтим инде, үзебезнең тирә-ягыбыздагы проблемаларга ниндидер бер тәнкыйди караш. Шул сәбәпле мин ниндидер теге җәмгыятьтә кабул ителгән шундый бер клишелар бар инде, журналистлар турында да. Шуңа күрә минем эшлисе килде шушындай story сериал һәм минем моны эшлисе килде беренче чиратта үзебезнең журналистлар белән. Безнең менә монда утырган журналистларыбызның да, безнең редакциядәге журналистларның күбесе катнашты һәм алар бөтенләй икенче яктан ачылдылар. Аларның башка талантларын күрдек. Бәлки без роликлардан ниндидер өзекләр карарбыз. Глеб, первый ролик запусти, пожалуйста. Алло. Рифат, шундый эш бар. Глеб, следующий запусти, пожалуйста. Бу беренче серияның менә башлангычы. Бу башка шулай рәвештә башланган иде. Бүтән өстендә күрсәтер өчен, качагына ниндидер фикерләү булыр өчен. Бу Булат Мусин. Бүгеннән башка беренә кеше һәр көнне иртән вакытында эшкә кабул ителә. Бу мәҗбүриме? Теләгән кешегә йөрәкле, теләгән кешегә мәҗбүри, әмма бөтен кешеләргә кабул. Булат Bu nindi vaktinsın? Следующий. Глеб. Bu продюсер роли. Bu продюсер bizning bilgichi Güzel Jihan Şınan'ı Şaşkı bularga üretlik.
Следующий. Bu депутат. Глеб, следующий. Последний. Административный нарушение. Yok, barbenin maske. Yaz. Проявил себя в состоянии алкогольного опьянения. Так, путем выпития спиртных напитков. Он без сутка. Менә безнең топ рольдә Рифат Каюмов, ни өчен Рифат дигәндә минем теге мәсәлән мин күптән аның ниндидер роль уйный алу, нәрсәдер уйный алачагына ничектер ышанайдым һәм бу роликтан соң тагын бер тапкыр үземнең фикеремә ышандым. Шул күз аллавыма дип әйтүем инде. Ни өчен 12? Чөнки 12 ул яңа ел саны беренчедән һәм безнең 12 кат Татмедиада һәр катта анда ниндидер бу проблема белән очраша. Бу шулай ук теге мәсәлән бу роликтагы кайбер кешеләр үзләрен күрделәр. Әйтик, Рәфисат аказының ролен уйнаучыны шунда ук таныдылар, кемгә ул пародия икәнен. Безнең тагын бер хәтта Мәгариф министрлыгыннан шалтыраттылар безгә. Менә ансы турында Рифат бәкисе сөйләр. Мәгариф министрлыгыннан үпкәләп шалтыраттылар, ни өчен сез төшердегез дип шушы әйбергә. Әгәр дә кеше теге юморны, сатираны шулай кабул иткән икән, минем фикеремчә, моның ниндидер нәтиҗәсе булган һәм төрле мәйданчыкларда үзен төрлечә күрсәтте. Мәсәлән, YouTube'та безне бик күп карадылар пенсия реформасы турындагы роликны. Менә бу депутат турындагысы күп итеп каралды Телеграмда. Теге татар телеграмы өчен ул менә кичә 3500 иде. Мин теге зур сан дип саныйм инде, мәсәлән, татар телеграмы өчен. Рәфис некен карадылар. Рәфис некен, мәсәлән, Рөстәм Айзуллин катнашындагы роликларны күп итеп карадылар Instagramда. Мин шуңа күрә моның теге ниндидер уңышлы дип саныйм. Рәхмәт. Идек золоса сүзне Рифатның үзенә бирик. Мәгариф һәм фән министрлыгыннан кемнәр шалтыратты һәм нинди дәгъва белдерде? Исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Матбугат конференцияларын залның тегелешеннән күзәткәнгә күрә, монда утыру ничектер уңайсызрак. Гомумән, бу сериал үземә ошады, бу минем беренче тәҗрибәм иде. Андай рольләрдә катнашканым зугырында булмады. Шуңа күрә сез бу актерлык осталыкны бәяләү дип уйламагыз. Бу безнең журналистлар үз позициябызны белдереп, менә шул тормыштагы булган проблемалардан көлү инде. Шалтыратучылар булды, чыгучылар булды, үпкәләүчеләр булды.
аларның исемнәрен әйтеп булмый, чөнки безгә әле алар белән бит киләчәктә матур гына эшләргә кирәк. Булды, мәгариф министрлыгыннан чыктылар. Менә шушы көннәрдә яңа төр дәреслекләр чыгарганнар. Менә алар күпкә җиңелрәк һәм балалар өчен шундый зур эшләр булачак. Инде шул исәптән менә аларның эшләрен без күрсәтербез дип өметләнәм. Вазгыять яхшы якка үзгәргәч, ник күрсәтмәскә без рәхәтләнеп халык белән аларны таныштырырбыз. Рифат, рәхмәт. Рәфис, сүз сезгә. Сез бит бик атаклы продюсерны уйнадыгыз һәм беләмчә сезнең хәтта үзегезгә дә язылышчылардан бик күп русча әйткәндә фидбэк, ягъни обратная связь килгән. Обратная связь диләрме? Нәрсә дип яздылар? Исәнмесез барыгызга да кызлар, егетләр. Мен моны куйгач, бик күп кешеләр яздылар. Менә сез бу кешене уйнар өчен сез аны ирәндегезме дип яздылар, фамилиясын язып инде. Ну, сертүгә бит инде Фәттаховны битебез күз алдына тоттык, мен уйнаганда шуннан үдем. Миңа зален сез Фәттаховны уйнар өчен аны ирәндегезме, аның кыланышларын, сөйләмнәрен. Мен инде бит бераз наданрак буларга язып җибәрдем. Кем ул Фәттахов дип язып җибәрдем. Белмәгән кеше кебек. Һәм миңа тотындылар. Менә ул шул бит инде, бу бит инде. Үзенең җырчылары белән шулай итә, булай итә, тегеләй итә. Бу әлбәттә миңа бик әйбәт булды, чөнки мин бик күп мәгълүмат җыеп калдым бердән. Икенчедән, безнең халык ашады, минем подписчиклар, ник тагын уйнамыйсыз, ник аз гына төшердегез, тагын дәвам булмыймы, менә шул юнәлештә, шул роль белән, яки шундыйрак дип тә тәкъдим ясадылар. Аннан соң бу инде минем подписчикларым, әле тагын эстрада тагын бер продюсер исемен әйтмим инде. Ул миңа язды. Ник именно анарга гына күрсәттегез пародия. Менә мин дә бит продюсер, минем турында бер нәрсә әйтмәгәннәр. Әле үпкәләү булды. Менә Рифатка инде тәнкыйть белән чыккан булса, ник күрсәттегез дип. Монда бер продюсер, ник минем турында да төшермәделәр. Мен әйтәм, син әле Фәттахов дәрәҗәсенә үсеп җитмәгән балакаем, әйтәм, менә үсеп җиткәч сине дә төшерәләр, әйтәм, беразга түзеп тор дидем. Шундый bütün sıralar betem Rəmis abıyına deyip şey bik küp yazdılar. Eli mene tiyatr artistler de yazdılar. Anlasın bizim medийный личность deyip ismi tatarşenşik bula. Onlar sinirek söyleyerek evet artist iken, aktör iken şol yönelişte eli Şamkay ben çalıştırmışlar da buldu hatta. Mene masın Cihanşa yazgan idi. Rəmis abi. Abi tüyün dünya siz ya. Менә шундый җавап. Рәхмәт, Рифат Фәттахов үзе гомумән әлеге сериалны күрүчеләргә хәбәр белән чыкмады малай булай. Әлегә юк. Ярый, рәхмәт. Рөстәм, сорау сезгә, сез бит инде профессиональ актер буларак, монда әлеге сериалда нигездә үзебезнең менә өлкәдә, журналистика өлкәсендә кайнаучылар бик күп булды. Сезнең менә профессиональ яктан моңа карашыгыз. Хәерле көн. Сұрауыңызға жауап бергенше шуны айтасы келе, Рәмис әпәнді шалдыратып, башта мен аңдақ мына Фәттахов ролін тәқдим еткен еді. Бір 30 секунд тынлықтан соң, мен бұлай деп жауап бердім, радиода шейтірген кіші боларақ, келеші бітмәс, дұрыс аңламасылар деген ой туды да. Сондық Рәмис әпәнді рокировка ясап, башқа түрлі полиция ролін тәқдим етті. Бұл ебірге қораш, мен мұны бөлмәсінен профессионал яқтан актер боларақ деп, мен қараушылар, һәм шушы социаль шетерлерде отырушылар көзігіне айтасым келе. Мындай инициатива болу, һәм мындай әйбір ішлерге тілек, дәрт болу, бик әйбәт. Менә бу контент диләр бит инде хәзер әйме. Яңаша контент булдыру һәм менә сатира. Хәзер хәтта театрларда да сатирага бик сак белән генә тотыналар. Я бөтенләй тотынмыйлар, чөнки сатира дөреслекне маңгайга бәреп әйтү ниндидер көлкілі ситуация аша. Мындай әйбер булу шатландырды. Әле ул теге сериал булгач, Рәмис әфәнде бәлки дәвамлы булыр, сезонлап булыр. Әгәр дә андый уйлар бар икән, без үзебезнең яктан әзме күп ярдәм күрсәтеп катнашырга әзер.
Мында birinci деп yazылған бит сен. Демек ул икенчесе булырга тиеш бит мындан. Birinci Татар сатирик story сериалында дигән бит. Демек икенчесе, өченчесе булырга тиештер дип уйлыйм инде мен аны. Әгәр дә ул дәвамлы булмаса, аны birinci дип язмаса, просто Татар сатирик stories-ка диярләр иде. Шулай дип өметләнек, һәрхәлдә аңа алынырга һәм сюжетларын уйлап чыгарып, менә Ремис тагын бер сорау сиңа. 12 сериалның һәр кайсы аерым бер темага багышланган һәм аларның һәр кайсы бүгенге көндә масса күләм мәгълүмат чараларын укучылар, караучылар, тыңлаучылар өчен чыннан да бик актуаль. Вакцинация темасы, челтәрле бизнес, җан исәп, шоу-бизнес өлкәсе, мәгариф һәм фән министрлыгының менә татар теленә карата булган мөнәсәбәте һәм гомумән татар теленең халәте, депутатлар да хәтта мин мәсәлән үзем әлеге серияны караганда минем өчен анда 2 депутат, бәлки мин нәрсәләр аңламаганмындыр, ләкин Татарстаннан дәүләт думасына сайланган 2 депутатны күрдем мин анда бер образда, ни өчендер. Пенсия реформасы һәм башкалар, менә аларны ничек итеп сайладың һәм ни өчен менә шушы темаларга теге ничек редакция белән җыйналышып аны төзедегезме ул 12 серияның темасын, я булмаса бу фәкать синең генә эшеңме? Булар бит инде теге безнең күз алдыбыздагы темалар, мәсәлән, шул ук вакцинация, маска һәм без бит интернет теге шоу бизнесны күп язгач, без ул теге теманы читләтеп китә алмадык. Монда теге конкрет кайсы депутат дигәннән яки продюсер дигәннән бу теге бер тәгаен генә кеше турында сүз бармы инде? Без бит инде бөтенебез дә беләбез, мәсәлән, депутатларның бик җиңел генә әйтеп әйткәндә биргән вәгъдәләрен тотмавын. Шуңа күрә теге мин монда менә шушы конкрет кешене күрсәтим әле дигән әйбердә түгел инде. Бу гомуми җыелма, мәсәлән, мәгариф министрлыгыннан анда бер җитәкче ханым үзенә кабул иткән аны. Мин мәсәлән ул кешене күз алдында тотмадым. Менә шушы кешене сүгим әле, ул гына гаепле дип, чөнки күз алдындагы темалар. Нинди темалар дип, әлбәттә безнең киңәшләшү булды, кайсы темаларны алыйк икән дип. Һәм кайбер темаларны, мәсәлән, мин алдан уйлаган темаларны, кайбер темаларын без төшереп калдырдык, Рифат белән сөйләшеп тә, мәсәлән, нәрсәнедер без планлаштырган идек. Тагын бер кызык әйбер, менә мәсәлән, кайбер рольләрдән кешеләр, мәсәлән, кайбер рольләрдән кешеләр баш тарттылар, уйнамыйбыз дип. Мәсәлән, Рәфис роленнән 4 кеше баш тартты. Уйнаудан. Рөстәмнән кала син аларны тагын кемнәргә тәкъдим иттең? 4 кешеләр арасында. Блогерлар бар иде араларында, артистлар да бар иде, Камал театры артистлары бар иде. Алар баш тарттылар. Башта әйтәләр уйныйбыз дип, шунысын нинди роль икәнен җибәргәч уйнамыйлар. Мәсәлән, челтәрле бизнестан безнең бер җырчылар баш тарттылар, шулай ук блогерлар баш тарттылар. Бер җырчы риза булган иде, текстны күргәч әйтә, мине хатын өйгә кертмәй аты ди. Аның хатыны бик теге мин уйныймын, рәхәтләнеп ди, минем бит ди монда яшисе бар әле ди. Шушы кешеләр белән ди, син мине үтерәсең алайса ди. Менә Рәмиснең сүзен дәвам итеп, мин блогерлар, мин бит инде моны белмәдем, что бу миңа теге случайно гына килеп әйткән яр, борылга кеше булмады, менә бу диванан тегәл дип уйлаган белмәдем бит инде. Юк, монда ул хакта түгел сүзем. Менә Бу матур сүз. Миңа блогерлар яздылар, без бит инде блогерлар аралашабыз. Рәфис ничек курыкмыйча шуны уйнадың? Хәзер бит сиңа Казанда, Татарстанда яшәргә кирәк. Сиңа хәзер менә босым булачак. Син аны уйлап эшләдеңме? Фәлән вә фәсмәтәнне курыкмыйсыңмы дип инде. Мин әйтәм, мин вообще, әгәр дә сез минем сәхифәне карап барсагыз, мин вообще берсенә курыкмыйм кебек. Депутатларга да сүз әйтәм, сайлауга да сүз әйтәм, тегетнәргә дә, монарга да. Барыбер дә ни сакланырга кирәк дип шул кисәтү ясадылар. Так что андый мондай булса, менә бу кеше гаепле була. Һәм тагын бер генә әйберне әйтим, менә теге нишләп мине чакырмадыгыз дигәннән, бу ролик бик кыска вакыт аралыгында төшерелде, уйлаганнан башлап. Без аны яңа елга кадәр төшереп бар уйларга дип уйладык. 2 атна тирәсендә төшерелде. Шуңа күрә теге анда хәзер мин теге карагач аны икенче төрлерәк кешеләр идем билгеле, теге җитешмәгән әйберләре күзгә күренә. Шул сәбәпле кайбер кешеләр уйный алмадылар. Яңа ел алды булганга күрә дә. Шундый проблемасы да бар. Һәм аның соңгы сериясы Телеграмда бүген генә чыкты, 27 январь көне. Сез күрәмсең, теге Кытай яңа елы әле алда, шуңа күрә дип моны эшләгәнсездер дип уйладым инде мин. Телеграмда соңга калып чыкты. Ярый, бик зур рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик.
Гүлүзем. Татаринформ Гүлзем Рахимова төшергән вакытта ниндидер кызыклы моментлар, ниндидер ситуациялар, реквизит белән шундый хәлләр булдымы? Һәм менә кайсы серияны төшерү бик истә калды. Шундый нәрсәне искә төшереп буламы? Билгеле яңа ел алдыннан булгач теге шул реквизитлар белән проблемалар булды. Хәтта яңа ел кыш бабай киеме белән дә, чөнки табу ягыннан дип әйтүем, шулай әйтүемчә инде менә кешеләрнең вакытлары булмау белән бәйле проблема булды. Иң авыры 12нче каттан борчак җыештыру булды. Теге борчакнан шундый теге депутатканы чәчми, ул бит инде чәчелгәч аны җыеп алып булмый. Иң авыры шул булды, бик озаклап борчакны җыештыруы. Кызыклы моментлар алар һәрберсендә булды. Менә без аны берсен Instagramга да куйдык. Без бит инде төшерәбез, лифтта бит кешеләр йөреп тора. Шунасын кешеләр керә чыгалар да милиция киемендәге Рөстәм белән Алмазны күреп шаккатып калалар да, басып торалар. Әле чыгалар да, алар китеп тә бармыйлар, басып торалар. Рөстәм дә туйды буга. Стоять дип кычкырган. Бер кызга кыты чыкты. Милиция киеменнән дубинкасын күтәреп уйнап инде билгеле. Телешка табу да зур кыен булып чыкты. Менә Рәмисең сүзен дәвам итеп, шундый кеше анасын эшләү рәхәт. Ул миңа сценарийны бер төсле язып җибәргән иде инде ниде, WhatsApp'та. Анасын мин аны өйрәндем дә, монда теге эш дәврендә совсем икенче төрлерәк килеп чыкты. Менә бу минем егылу, монысы уйлап чыгарганмысы сценарийда юк. Менә бу mesela Taçkıga benim şikarlı tonunu jeyip salımınsı benim ideydi. Mene kızıqraq betinde oldu. Mene bir neçe bir köpmeler cümleler, nindeler scenalarını biz birgelep şul prosesте именно uylap çıgarıp. Anda diresin etkende Remis yazgan tekstinde вообще yok ol neydi rolikta. Alar bütünse benim baştan teki мәгънәсен bilem. Benim yatlау en ağır problemim bana. Men şiirde yatlayalmayım, tekste yatlayalmayım. Men мәгънәсен аңладым да, шундан үземнең башыма нәрсә килә, менә шуны сөйләдем. Рәмиснең сценарийсының бер сүзе дә юк. Менә шулай. Тагын сораулар. Рәмис, икенче серияң кайчан булачак? Һәм нинди темаларың? Икенче сезон. Икенче сезон дип әйтгәндә, һәм башында барлыкка килдеме яңа идеялар, яңа темалар, нинди кемнәр, менә геройлар, пародия, кемнәргә тагын эшләр идең? Мин бу серияны без бу сериалны эшләгән идек, тәмамланган итеп, моның теге дәвамын мин күзалламаган идем, ничектер дәвам итербез дип. Өстәвенә әле теге ничектер теге серияны төшергәннән соң кешеләрдән килгән, халыктан килгән теләк тәкъдимнәрдән чыгып эш итермен дип мин уйлаган идем. Кешегә шаунамы, шамаунамы, нәрсәне шатканнар, нинди теге халыктан килгән фикерләрдән чыгып дип мин шулай дип уйлаган идем. Булай минем башта идеяләр бар инде, ул әле моның дәвамы түгел. Yok, менә урларлар дигәннән түгел, ничек урлыйлар инде, әле төшермәгән әйбер турында чыгып кычкыру бик дөрес түгелдер. Бу просто теге идея рәвешендә генә. Бәлки бүген башка столларда Моның дәвам булмаса сериал булачак дип әйтәм. төшерергә кирәк инде, әлбәттә. Минем үземә әйтүемчә, менә теге сатира жанры ошый, мин сатира кирәк дип уйлыйм. Сез ничек уйлыйсыздар? Менә син әйттең бит әле бик күп ниләр бар, геройлар син күзаллап торган, ниме? Син исемләп әйт әле берничәсен генә. Без әйтмибез менә нинди рольгә син аларны чакырга теләвеңне. Менә нинди список иде? Ул дөрес булыр микән соң хәзер минем Дөрес булыр. Мине төшермәгез, Шулар арасыннан- мине хатыным үтерә дип әйткән кешенең хәзер исемен әйтсәм, хатыны үтерсә, мин Юк, җаваплы син әйтмә булып менә калам. аларны. Просто менә син списокта кемнәр бар иде? Шуны ук әйтү булып чыга бит инде. Сез аны Бу күбрәк журналист түгел, следователь шикелле утыра Шакирова. Аны шунда ук аңлаячаксыз, хатыны кемнең ынылды. Һәм кем юморист. Аңлагансыздыр инде шулай да.
Әйтү дөрес булмас инде бу очракта теге кешене алай дип. Ремисин исе бар бит Юк, кызлар. әгәр дә кеше теләмәгән икән үзен катнаштыруны һәм шул рәвешчә баш тарткан икән, бәлки кешенең бүтән сәбәбе булгандыр, шулай дип шаярган гынадыр. Темаларда менә мәсәлән яшьләр темасы бик мәсәлән минем өчен кызык. Хәзерге яшьләрнең мәсәлән ял итүләре, хәзерге яшьләрнең һәм өлкәннәрнең үзара аралашуы, шул темалар кызык булыр иде. Монда мәсәлән яшьләр темасы юк, сез күрсәгез, сез күргәнегезчә монда яшьләр юк. Ничектер уйлап бетереп булмады ул теманы. Дип әйтим инде. Нәрсә төшеп калды дигәннән. Медицина Һәм темасын катнашучылар баш тартты, анысы белән дә билгеле. Мин ниндидер бер яшьләрне тапкандай идем, ниндидер әзер сценарийда бар иде. Алар катнаша алмыйбыз диделәр башта. Бер мероприятияннан икенче мероприятие шуңа күрә анысын башка тема белән алмаштырдык. медицинада бик күп проблемалар бар дип әйттеләр. Ничә медицинаны төшермәдегез диделәр. Менә аның турында уйларга мөмкин. Ләкин аны бу коридор мөмкин шартларында аны медицинаны ничек төшерәсең, анысы бар менә. Аны уйлап бетерә торган әйберләр күп инде. РКБ кирәк, значит. Вот. Келесі жылы изоляторда түшіріп алай берсем. Халил Шамиль, Татаринформ. И все-таки я не могу, такое ощущение, что все-таки сапожник должен чинить сапоги, пекарь печь хлеб, журналисты заниматься своим делом, артисты играть. Потому что присутствие журналистов в кадре сразу заметно вот это непрофессионализм, он сажает немного сюжет, такой наивность появляется, примитивизм. Вот. И почему все-таки 12, а не 6? Может быть, из количества сделать качество лучше 6 хороших сюжетов, чем 12. Как-то Рами сказал, что времени у вас было мало, вы все быстро делали. А зачем такая гонка нужна и спешка была? Может, все-таки было 6 лучше, а не 12? Почему 12? Ну, 12 этажей, потому что 12 проблем. На 6 проблем было слишком мало, наверное. Нет, можно было, я согласен с тем, что, да, конечно, и я не говорю, что это какой-то шедевр. Почему мы решили сделать такой сериал? Потому что таких сериалов нет. И сейчас, ну, для Инстаграма на татарском языке, на русском языке, да, там очень много. И если это не мы снимаем, то когда кто это снимает, тогда вопрос возникает тогда. И когда ты ничего не сделаешь, это же невозможно еще к тому же оценить. Я не говорю, что, еще раз говорю, что это не какой-то там шедевр, и мы не говорим о том, что все должны так делать. Просто это наш такой опыт, и я надеюсь, что кто-то там, если, во-первых, это контент для Инстаграма, и потом это возможность для журналистов как-то, ну вот это же перед Новым годом было снято. Журналисты, они не только пишут, но и могут вот как-то себя попробовать каких-то. Ну, по поводу исполнителей ролей, я, конечно, не совсем согласен, то, что должны исполнять именно артисты. Артистов и так много везде, на сцене, в том же Инстаграме, на телеэкранах. И то, что это как бы, ну, скажем, в кавычках, журналистское расследование, взгляд журналиста на эти проблемы, какие-то подколы, то раз уж это от Татаринформ, от Интертат, то именно те журналисты, которые работают в этой области, это же, скажем так, инстакапустник. И поэтому я считаю, то, что очень даже уместно то, что именно журналисты принимали участие и исполняли главную роль. И можно еще добавлю, все-таки со стороны журналистского сообщества действительно смогли привлечь внимание, и нам было интересно посмотреть даже на своих коллег, с которыми мы вот, ну, пересекаемся условно где-то на заданиях, на мероприятиях, а здесь мы увидели, что у нас действительно... На этажах? На этажах, да, ну, в редких случаях. Мы действительно увидели, что у нас очень талантливые ребята есть, и которым, возможно, даже стоит продолжить развиваться и в этой сфере тоже. Рифат. Менә нәрсә дисәгез дә менә бу видеоларны халык кабул итте. Аларны карау арта, көн сайын арта. Менә гадәттә Инстаграмга берәр видео илсәң, ул 2-3 көн эчендә җыя да максималь карауны туктый. А монда ул артып бара көн сайын, ул безне шаккатырды. Димәк, кеше махсус кирип, шуларны эзләп табып, карап утыра.
кіші қабыл өткәч, демек, шул кадар профессионализм булмаган дип әйтмәс идем. Мин сезнең белән бик килешәсем килми. Шуңа күрә әйттем бит, безнең актерлык осталыкны бәяләү өчен төшкән сериал булмады. Менә шушы проблемаларга яңадан бер мәртәбә игътибарны юнәлтү өчен эшләнгән эш булды. Менә карау дигәннән битинде чыкты, хәзер битинде. Әлегә чыкты, кайчан Зариф Сабиттәге сериал кайда иде әле ул, кайдан карап була әле дип язалар. Мен инде тагын сториска теге тагын реклама куя, тагын шуны пиар итте дип түгел, хәзер инде подписчикларның үзләренә генә ссылка җибәрәм. Но бер күп менәсен тагын бераз онытыла башлагач мен әлбәттә ссылкасын куячакмын инде неге сториска. Ну, теге сораган сайын, хәйратна сайын, һәркөн сайын куеп торып булмый бит инде, мотор да түгел. Булай халык сорый, сез менә төшкән идегез бит, анда кимдер кимгәдер җибәргән дә инде, менә шулай бит безнең Инстаграмда гадәттә. Каян калганнарын кая карап була. Менә шу инде интернетның ссылкасын җибәрергә туры килә. Шуңа күрә караулар, менә Рифатның сүзен дәвам итеп, алар дәвам итәгел. Шуңа күрә монда төшү бу. Ярый профессионал актерларны чакырмаган. Әгәр чакырсалар, бу инде тат медианыкі, интернетныкі түгел, әніндедер артистларныкі әйбірекеу қабыл етілген бұл еді. Әмінда енді 12 серия бойы Рифатның ебін қарап отыру бігей бәт бет енді. Қазір оның тағын тегі нәрсе 12-не түгел, 12 яки Рифат мажағалары деп тәк қой бұл ақатты. Жоқ, мұнда профессионал түп актерлар турында айтайын. Біздің профессионал актерлар болды. Бұл, мәселен, Рүстем, Ғалма. Менім де шундай, менға да шулай деп әйткенлер еді. Білгелі мұнда бары тек актерлардан түшіріп болыр еді, әмі менімше қызық болмасы еді. Аннары ғафетіңіз, есігізде болса, шақты тонылған каналда тонылған сериалның бірісі, мына шулай телефонға ғана түшіріле башлаган иде, һәм нинди зор уңышка иреште, дәвамлы булып. Так что әле бәлки алда күрәселәр булыр. Рәмес тағы бір сұрау сиңа, сатира жанры гомумән ул бик авыр жанрларның берсе, һәм әлеге өлкәдә иҗат итүчеләрдән яңадан нинди булса фикерләр ишеттегезме бу сериал чыкканнан соң? Қазір бит теге біздің юмор сатира теге өлкәсе, сатира өлкәсе дөрестән дә менә мин инде әйтүемчә юморы бар, әйе. Һәм мин менә аны миңа әйткән күп кешеләргә дә әйттем инде, әгәр дә юмористик сериал итеп уйланылган булса, аның караулары күпкә күбрәк булыр иде. Сатираны бөтен кеше дә кабул итеп бетерә алмый. Тегендә йөгереп барып син анда сөртенеп егыласың да башыңны бәрәсең икән, акырып җибәрә икән анда. Ул күпкә күбрәк кешене җыя, андыйрак жанр. Теге ниндидер миңа язучылар менә бер кеше язып җибәрә. Ну, язучылардан берсе икән, буны карыйсы да килми. Сезнең моны карагач елыйсы килә дигән. Бу мәсәлән татар теле турындагы әйбер турында язган. Ул татар теле укытучысы. Бу нинди юмор булсын сезнең дип язып җибәргән миңа. Мин бу бит юмор түгел, сатира дигәчтен ул минди игътибар итмәгәнмен икән ди. Һәм ниндидер мәсәлән теге миңа теге кешеләр шады һәм дөрес әйткәнсез дип шундый теге әйбер язучылар фикерләр булды. Менә моны әле тагын да теге кискенрәк итеп эшләргә кирәк иде. Кешеләр үзләрен танырлык булсын, күбрәк танылырлык эшләргә кирәк иде бу кешеләрне дип әйтүчеләр булды. Теге мәсәлән әйтүемчә бит инде депутатны без теге җыелма образрак итеп ясадык. Милләт дип кычкырып йөрүчене һәм ялганлап йөрүләрне җыеп берләштергән идек. Теге нәкъ менә аерым конкрет менә шундый тәкъдим булды инде. Теге аерым сез әйткәнчә аерым кешеләр үзләрен тәгаен бер кеше танырлык итеп. Алай булса мин теге теманы кысурак дип кабул иттем. Һәм тагын бер кызык әйбер менә бу Рәфис әйткән темадан миңа мәсәлән кызык иде безнең журналистларның, мәсәлән, шул Ләбиб Бабиның, Рифатның, мәсәлән, профессиональ актерлар белән уйнап каравы, алар өчен дә тәҗрибә дип уйлыйм, дөнья бит. Аларга да ул ошады һәм алар да күпмедер дәрәҗәдә өйрәнгәндер профессиональ актерлардан. Эксперимент уңышлы булды дирәк кирәк дип ышанабыз. Тагын бер сорау.
сатира темасын дәвам итеп, Рөстәм, сезнең театрда сатира жанрында спектакльләр бармы? Син бик юк дидең, дип ничектер менә шулай гына өстән генә җавап биргән идең. Инде бүген әйтелеп узды, сатира ул бит инде катлаулы һәм катлаулы гына түгел, бүгенге көндә сатира белән артык мавыксаң шап итеп утыртырга да мөмкиннәр урыныңа. Шуңа күрә әлегә теге менә сатира дип әйтерлек спектакльләр юк. Түгел сатира дип атарлык, бәлки полиционерда шагыладыр бераз. Әйе. Мин дә шул исәптән. Зилә. Зилә булам. Сорау Рифат Каимовка төп рольне башкаручы буларак, менә якыннарың синең менә бу сериалда төшүңне ничек кабул итте, реакциялар булдымы гомумән? Һәм тагын менә үзеңнең кимчелекләреңне күрдеңме, булай итәсе булган икән дип, менә ничегрәк, ниндирәк фикерләр туды? Ну, мин башта бераз каушадым. Аннары ахырга таба ул каушау кимеп китте, ул сизелгәндер инде. Шап китте. Юк, башта кадәр каушадым. Аннары кимеде ул каушау. Минем 10 яшьлек кызым башта шул беренче сериядә төшерелде бит инде. Карады да, әти, катнашма инде, миннән бөтен мәктәп көләчәк бит диде. Мәктәп ярар көлмәс, алар синең әтиң икәнен белмәсләр дидем миңа. Аннары дәвам иткәч, шул бер 3нче серияларга җиткәндә, үзе кызыксынып карый башлады, мин аны сорап бирдем, кызым, көләрлекме соң? Юк, әти, яшый. Уже бөтен гаилә белән мин бит төштем, серияларны күрмәм чыкканын. Шуңа күрә менә сезнең кебек карап бардым Инстаграмнан, балалар да, хатын да шаттылар. Әле 12нче серия тәмамлагач, Өтә ник биттеме инде ди, шуның кебек. Тиз булды, тизилде. Мин белемем буенча специалист по связям с общественностью, мин журналист да түгел, актер да түгел. Шул арадарчы дип әйтгән, пиарщик. Менә миңа шахсан Расих абыйның уйнавы бик ошады. Ул министрның искиткеч уйнады, коммунальщикның искиткечләренә безнең фотограф. Менә монда утыра, күргәнсездер. Шакатмалы. Күрдек һәм таныдык. Мен де бірнеше сөз мен де қыстырайын. Енді біріншіден рахмет, Рифат, за вручать эту такую оценку. Но просто Рамис, ол әлбәттә генератор идей. Бу идея вообще қайым келіп шыққандыр, ол біздің үшін күтмәгәндәге хәл инде. Но нарсың Рамис сұрағачтан, анарға отказ беріп болмай. Ол безотказный человек. Нәрсе сұраса да, нәрсе қошса да, көбеткенде сен тегі армиядағы солдат шекілді. Дейсің де енді, и уже шында кіріп кетесің. Шоған көре Рамисқа просто рахмет айтасы келі. Потому что біріншіден редакцияда барлық журналистларда битараф булмадылар. Барсы да бу идеяны хупладылар, барсы да уйнадылар. И көңіл беріп, шынлап, қарайсың, журналист ол бір түрлі, әміне мұнда рөлда екінші түрлі, әр бір журналист башка яктан ачыла. Менә миңа мәсәлән Рузиләнең уйнавы тоже бик шады. Шундай теге артист инде театрда тикмәгә генә җырмый күрәсең. Тәҗрибәне байтак җыйган. Нанарсың менә Шамилнең репликасына берничә сүз әйтәсем килә. Нишләп 12 серия, нишләп 6 гына түгел. Но Монда минемчә һәрбер темада ул айырым. Шуңа күрә сыйфат монда минемчә беренче чиратта түгел. Сыйфат әлбәттә кирәк, но монда беренче чиратта минемчә энтузиазм, башкару, кую, күрсәтү. Нарсың ул бит популяризм редакция içinde, bizim менә шушы Telegram içinde, Instagram içinde. Şuna göre не ошибается тот,
кто ничего не делает. Бу очракта менә эшләргә кирәк, тырышырга кирәк, үзеңне күрсәтергә кирәк. Рәхмәт. Әлеге сценарийның чынлыкта барлык сыйфаты аның эштәлегендә һәм күтәрелгән темаларында. Рәмис актерлардан кала, аның бит монтажлаучы һәм башкалар да бар, аларның да исем фамилияларын атабыз инде. Дөрес булмас иде, аларны атамасак. Беренчесе монда мен катнашкан һәр кешегә рәхмәт әйтәсем килә, безнең журналистларыбызга да. Шулай ук менә ул бит инде уйнаган вакытта кеше теге күп кешенең бит инде матур гына роль уйныйсы килә, менә ул чыксын да, матур итеп киенеп чыксын да, матур итеп узып китсен дә. Менә мондый сериалда төшкәндә, әйтик инде төп рольдә кешегә, анда мәсәлән Рифатка да теге төрле рольләрдә төшәргә туры килде. Кеше, мәсәлән, минем өчен үземнең шундый бер күрсәткеч бар. Кеше теге матур рольдә генә уйныйм, начарында дип әйтүем инде, теге ничектер тискәр рольдә уйнамыйм дип әйтә икән. Мәсәлән, минем өчен ул ниндидер күрсәткеч. Димәк, ул кеше гадәттә андый кеше начар уйный дип әйтим инде. Уйный белми, если ул теге әгәр ул төшәргә теләми икән. Монда менә мәсәлән Рифатка шуның өчен рәхмәт. Ул теге төрле образларда төште, төрле рәвешләрдә. Бу бит инде әйтүемчә, менә безнең үзебезгә журналистларга да сатира. Biz bit инде теге журналистлар турында шундый фикер бар, журналистлар һәрвакыт соңга кала, оныта әйткән сүзен дигән. Бу менә безнең күпмедер дәрәҗәдә үз-үзебездән дә көлү. Минем фикеремчә, теге әгәр дә син толык теге үзеңә тәнкыйди рәвештә карый аласың икән, минем фикеремчә, димәк, син толык анлы кеше, тәнкыйтьтән курыкмыйсың икән. Безнең журналистларыбыз теге безнең сыйымында эшләүче, мәсәлән, Эльза Галимова уйнады, Гүзәл Җиһаншина 2 рольдә уйнады. Менә безнең веб-редактор Илзира Виздуллина, Лилия Захидуллина, Зилә Баракшина уйнады. Расиха абый инде хәзер Рузиләне телгә алып киттеләр. Кем уйнады? Кемне төшереп калдырдым? Ләбиб Лерон бар иде. Ләбиб абый, безнең редакциядән түгел. Фирдус Темаев төп рольдә уйнады. Соңгы сериядә безнең бөтен редакция диярлек катнашты. Гадел уйнады, Алина Айдарова баласын калдырып килде. Карап торгады, тиз генә кеше табып. Монтажлады Рәшит Захидуллин. Өлешчә мин монтажладым һәм чистарту һәм монтажларны ул эшләде. Псих хуҗасы бар әле Арчадагы Азат һәм минем энем уйнады. Мин ансында пародия шикелле рәвешле керткән идем. 20 век Фоксның пародия рәвешендә баянда ул уйнады ирек. Япаров. Юк, баян. Кемне? Светлана Щеглова, безнең дизайнер, верстальщик, ул эшләде версткасын. Кемне төшереп калдырдым икән? Альберт Шакиров. Инҗа Габдуллина, Альберт Шакиров уйнады. Альберт Шакиров ролендә катнашырга теләүче кешеләр бик аз булып чыкты. Бик күп кешеләр баш тарткач, мин Альбертның үзенә шалтыраттым һәм Альберт әйтә, митем, Альберт, син митем баш тарта алмыйсың бу рольдән, чөнки митем син үзең башлап җибәрдең, үзең дәвам ит. Ул әйтә, ярар инде, теге мин баш тарта алмыйм дип әйтте. Башта ук әйтеп куйдым, митем баш тартма. Мин сиңа әйтәм, хәзер бер нәрсә тәкъдим итәм, син миннән баш тартма дип. Чөнки бүтән кешеләр дөрес әйтүемчә, менә баш тартып килделәр ул рольдән. Алмаз Хамзин, Вакыйф, Нуриев, Фанил Гыйләҗев, Булат Мусин. Менә Булат Мусин минем битне 80 кило, кием белән 85-тер. Менә суырып кына алды да җилкәсенә алып салды. Сизмәгән. Күпләрне шулай әйткән егет ул. Әле Сез алай юк әйтәсез, менә көрәшчеләр шулай ук баш тарттылар. Башта сорыйлар, ул ничә килограмм дип әйткәч әйтәләр, үзләре күпкә авыррак кешеләрне ыргыталар. Менә Булат ризалашты. Көрәшчеләрне мин сорыйм, сез әйтәм, алайса хитрит итеп кенә җакмыйсызбы соң ул? Мен әйтәм, 80 килограммлы кешедән куркасыз икән дип. Мен әйтәм, менә Булат чынлап күтәрә. Менә хәзер әйтеп Булат хитрит итеп җиңми, чынлап күтәрә. Әле бит ул мине бер генә күтәрмәдән да дубльләр күп булды, бер 15 мәртәбә күтәргәндер. Чөнки менә бу ишек төбендә яңадан күтәреп кирде. Тегендә берничә кат кайсы бер дубльләр уңышсыз килеп чыкты, кадрның бер өлеше кермәгән.
Шуңа күрә бер 10-15 мәртәбә күтәреп, ул мине монда алып керде. Чынлап торып көчле егет. Рәмис. Монда Рифатны күтәргә баш тартканнар ярый, мине тәкъдим итмәгәнсез әле. Рәмис, актерларга ничә сум акча түләдегез? Актерларга Төшелмәгәч кемгә чыгып утыра Премия инде аларга беренче Премия сериясендә күпме түләдек икәнлеген аларга. әйттеләр бит. премия түләдек аларга. Депутат әйткән кебек. Депутат әйткән кебек. Хөрмәтле коллегалар, барчагызга да бик зур рәхмәт. Рамис, минем шунарга исем китте. Анда син Фирдус Темаевны бик күп серияларда менә күрсәткәнсең, төшкәнсең. 2 серияда да. Но просто мин беләм, Фирдус ул бик ручей требәткән занятой человек, и то, что тебе удалось ее вырвать, вытащить, вот это, конечно, большое дело. Это твоя заслуга, это твой авторитет. Это об этом говорит. Молодец. Бигрәк зорлау. Шып китә яздым. Гомумән, сериалда катнашучыларның барчасына да чыннан да бик зур рәхмәт. Бирек тә безнең коллегаларыбызга без сезне күрдек һәм яңадан хәзер инде менә әйтелгәнчә 2нче сезонда бәлки күрербез дип өметләнеп калабыз. Барчагызга да хәерле имин көннәр, уңышлар. Сериалның караучылары күп булсын һәм без инде 2нче сезонны Рәмис көтәбез. Мөмкинме бер генә минут? Әйе. Эльвира видеога төшерәле. Юк, реклама түгел. Поле чудесна килгән кешеләр форсаттан файдаланып, сәлам юллыйм дигән шикелле, монда каршыда күпме журналистлар утыра, хезмәттәшләр, туры эфир бара, шуңа күрә мин бу форсаттан файдаланып, журналистлар да бәлки элеп алырлар. Минем бүген әниемнең туган көне. Әниемнең юбилее һәм мөмкинлек булганда котлап аласы килә. Әнием, син өчен күңелдән котлыйбыз. Барлык бөтен гаиләбез белән, туган көнең белән, юбилеең белән без сине яратабыз. 1000 яшә, тормышның һәр мизгеленең рәхәтен туеп татып яшә. Без сине бик яратабыз. Туган көнең белән, әни. Һәм барлык журналистлар исеменнән дә без шулай ук сезне котлыйбыз. Фәкать исәнлек, саулык, имин көннәр булсын. Иң мөһиме сәламәтлек һәм менә шушындый балаларыгызның рәхәтен, куанычын күреп яшәргә язсын озак еллар. Амин, рәхмәт. Рәхмәт. Катлый. Рәхмәт, гафу итегез 1 минутка тоткарлаганым өчен. Хәзер банк